Татарстан телерадио компаниясы һәм Русфонд Хайрия фонды ауру балаларга ярдәм итүнең уртак проекты дәвам итә. Үткән юлы без Лев Хусейновка булыштык. Бүген Балтач районыннан 8 яшьлек Ралина Шаймөхәммәтовага ярдәм кирәк. Кызда тән массасы дефицит, дәвалау туклануы таләп ителә. Тулырак алдагы сюжетта. Мындай массажны әнисе Ролинәгә көненә берничә тапкыр ясый. Ролинә туган вакытта имгәнә. Аңа ДЦП диагнозы куялар. Кыз сөйләшми, утырмый һәм хәтта башында мөстәкыйль тота алмый. Көндә где-то шагамын ярымлык питаниягә гына аляның дарулары аның өстенә. Без шуңа күрә фондларга врач итеп карадык инде. Ярты ел элек кыз сул аягын сындыра һәм бик озак гипста ята. Начар ашый, бик тиз ябыга башлый. Хәзер ул барлыгы 12 килограмм авырлыкта. Ролиня сыек бутка буламы кошый, әмма авырлыкны җыя алмый. Табиблар аксымлы туклану ярдәм итә дип белдерә. Без ул питаниены җылып 2нче аен ашыйбыз. Улучшение бар, все равно где-то 2 килограмм, килоярым тирәсе баланың весы артып китте. Кызга көненә 4 банка дәвалау катнашмасы кирәк. Һәрберсе 300 сумнан артык тора. У ребенка выраженные. Балага махсус катнашмалар белән туклану ярдәм итә. Әлегә кызның авырлыгы җитеп бетми. Бер елга дәвалау 670 мең ярым сумга төшә. Гаиләнең мондый мөмкинлеге юк. Без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. 5542 номерына дети сүзе белән SMS җибәрүдә җитә. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләр өчен тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфонд сайтларында. Дина Нәҗметдинова, Ралина Абрамова, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары.